Малоэтажная Россия бірінші авто еріші Шилябіде башланған еді. Нихаят ул Қазанға да келіп жетті. Қонақлар башқалабызда түзілген заманша яңа коттеджларны қарап бәйләді, тәсирлері білен ортақлашты. Шәхси торак төзелешенә багышланган беренче масштаблы малоэтажная Россия автоерішінде катнашучыларны бәйрәмчә шаугыр килеп каршы алдылар. Шундый эсселектә 2 көн дәвамында юлда булуга, Урал таулары аша үтүгә карамастан, безнең энергиябез ташып тора. Шундый матур заманча коттедж бистәләрен күрү, үзара аралашу, фикер алышу безгә бик тә күңелле. Автопробег супер вообще. Первое такое мероприятие. Автоузыш супер, гомумән беренче шундый зур чара. Бик ошадым, аралашу, тәҗрибә уртаклашу, безнең киләчәктәге мөмкинлекләребезне арттырырга булыша. Малоэтажная Россия автоерішінде катнашучылар яңа коттеджларны карап, үз тәҗрибәләре, сыйфатлы, озак вакытка исәпләнгән йортлар төзү серләре, технологияләре белән уртаклашалар. От автопробега мы ждем, конечно, эффекта синергии. Автоузыштан югары нәтиҗә көтәбез. Россия төбәкләрендәге иң кызыклы уникаль проектларны карыйбыз. Бу белемнәрне берләштереп, аларны үз эшебездә куллана алабыз һәм әлбәттә инде үз алдыбызга менә дигән коттедж бистәләрен төзүне максат итәбез. Малоэтажная Россия йөреше Казаннан соң Чабаксар шәһәренә юл тота. Тагын беренче шәһәрдә булып Мәскәүдә тәмамлана. Фарис Мөхәммәтов, Ангелина Морозова, Илдар Галауддинов, Татарстан яңалыклары.